Эфирден алыплар вақты студияда Алсын Үреева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Юлға шықсаң, уйлап шық. Нәни әлмәттілер юл қағиделерін кішкенеден үйрене. Каждый из нас знает, что правила эти очень важные и очень нужные каждому человеку, не только детям, но и взрослым. Her баланың өз ғайләсе болсын. Күн үзегінде тәрбиеге алынған балалар. Он меняет всю твою жизнь, и ты меняешь жизнь этого ребенка. Также и приемное родительство – это такой же осознанный акт родительства, только немножко по-другому. Гадәти булмаган экскурсия. Мәктәп укучылары нефтчеләр һөнәрләре белән якыннанрак танышты. Миңа монда бик шаты, монда бик яхшы, матур, шәп. Монда СС, заправкада ашарга була. Монда бик яхшы. Татарстанда урак өсте финиш сызыгына чыкты. Явым-төшемнең күп булуы эшләр барышын шактый тоткарласа да, авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре 29273,6 гектар мәйданның 19668 гектарын урган. Бу пландагының 67% тәшкил итә. Барлыгы 63471 тонна икмәк җыеп алганнар. Уртача уңыш гектарыннан 32,3 центнер тәшкил итә дип хәбәр итә Әлмәт районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе. Көзге бодайның уртача уңышы гектарыннан 35,2, язгы бодай 32,8 центнер, арыш 26,8 центнер чыга. Арпаны гектарыннан 30,3 центнер җыялар. Бу эшләр белән бер рәттән көзге культураларны чәчү дә башланган. Бер төркем егетләр җыелып наркотиклар сатып җинаять эшенә тартылганнар. Әлмәт шәһәр судында Россия Федерациясе җинаять кодексының 228 маддәсендә каралган җинаятлар кылуда гаепләнүче 2 гражданга карата җинаять эше каралды. Тулырак Алсы Әхмәтҗанов дәвам итә. Добрый день, прошу садиться. Заседание является открытым. Эш материалы буенча билгеле булганча, оешкан төркем гамәлләрне наркотиклар һәм психотроп матдәләрне күп тапкыр һәм системалы таратуга юнәлтелгән. Моннан тыш төркемне оештыручы 2022 елның гыйнварыннан сентябрьнә кадәр Россия территориясендә социаль челтәрләрдә сату өчен тиешле интернет-кибет булдырган. Шулай итеп, бу оештыручы үзенә эшкә кешеләр җыя башлаган. Шулай итеп, әлеге төркемдә 3 кеше эшли башлый. Алар Telegram хәбәрчесендә хат алышу юлы белән наркотиклар тәкъдим итә башлыйлар. Яшьләр законсыз рәвештә наркотиклар сатып алып, аны саклап һәм үзләре дә куллана башлаганнар. Шулай итеп, 2024 елның август ахырында Россия федераль куркынычсызлык хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча оператив эзләү чарасы барышында наркотиклар һәм психотроп матдәләр конфискацияләнә. Әлеге чарада катнашкан федераль куркынычсызлык хезмәте вәкиле судка шаһит буларак килгән. Личный досмотр проводили, однозначно обследование автомобиля производили, обследование участков местности производили. Насколько я помню, опрашивали уже после этого. Шахид адвокатларның күп сорауларына төгәл җавап бирмәде. Ул оператив эзләү чарасының барышын хәтерләмәвен әйтте. Ул бу көнне күзәтүче ролендә булган, ләкин детальләрне әйтеп бирә алмады. Видели, кто снимает происходящее на видеокамеру? Кто из сотрудников снимал на видеокамеру? Можете видео, но я не помню, кто конкретно. А кто оформлял протокол осмотра автомобиля, осмотра места? Тоже не помню. Калган шахидләр судка килмәде. Җинаять эшен карауны дәвам итү агымдагы елның 29 октябренә күчерелде. Алсы Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Россия Ички эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча дәүләт автоинспекциясенең тоннель масса күләм тикшерү профилактик операция нәтиҗәләре билгеле булды. Бу чара транспорт белән идарә итүчеләрне юлда йөрү кагыйдәләрен үтәлешен ачыклауны максат итә. Аның барышында 120 машина йөртүче тикшерелгән һәм исерек килеш транспорт чарасы белән идарә итүдә 4 хокук бузу очрагы ачыкланган. Мәктәп елын яңа гына башлаган балалар өчен беренче дәресләр китаплардан түгел, ә уен мәйданчыгыннан башланды. Балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә первоклассный пешеход җәяүле беренче сыйныф дип аталган чара узды. Въезд запрещен, знак и второй. Проезда нет. Да, проезда нет или кирпичная мы его так. Отлично, молодцы. Балалар табышмаклар аша җәяүләр юлларын, юл сызыкларын һәм башка күрсәткечләрне таныды. Оештыручылар әйтүенчә, мондый чаралар ел сайын үткәрелә. Сегодня в стенах Центра детского творчества. Бүген балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә юл хәрәкәте иминлегенә багышланган традицион чара уза. Без һәр елны беренче сыйныф укучылары өчен программалар үткәрәбез. Бүген ул первоклассный пешеход җәяүле беренче сыйныф дип атала. Для наших новых юных пешеходов. Юлда үз-үзеңне дөрес тоту кагыйдәләре дә зур әһәмияткә ия. Җәяүле һәрвакыт сигналны көтәргә һәм юлны игътибар белән чыгарга тиеш. Каждый из нас знает, что правила эти очень важные и очень нужные каждому человеку, не только детям, но и взрослым. Икенче биремдә укучылар рәссам булды. Юл билгеләрен кагазга төшерде. Шулай итеп, һәр билгенең мәгънәсе истә калды. Мероприятие направлено на то, чтобы наши... Чараның максаты балаларның өйдән мәктәпкә имин барып җитүен тәэмин итү, юл транспорт һәлакәтләрен булдырмау һәм мәктәп тормышына җайлы кирип китү. Юных школьников, учащихся. Ну и, конечно же, для того, чтобы влиться уже в систему образования. Балалар еш кына җәяүле генә түгел, пассажир да. Шуңа күрә беренче сыйныф укучысы һәрвакыт махсус утыргычта утырырга тиеш. Әмма бу көнне алар үзләрен чын шофер итеп тә тоя алды. Кызыклы стартлар бәйгесендә укучылар руль белән змейка күнегүен үтәде. Так, едем. Ну, чуть-чуть случается иногда. Все, есть, да, есть. Юлда куркынычсызлыкка өйрәтү комплекслы эш. Балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгендә дә, мәктәпләрдә дә системалы алып барыла. Пятиминутки. Без һәр вакыт 5 минутлык дәресләр үткәрәбез, куркынычсыз маршрутлар төзибез, дәрес араларында сөйләшәбез. Мәктәпнең тәрбия бүлеге дә бик актив эшли, төрле чаралар үткәрә. Ну, конечно, воспитательный отдел в школе наш очень хорошо работает, тоже проводит мероприятия. Педагоглар фикеренчә, юл кагыйдәләрен кечкенәдән өйрәтү балаларны игътибарлы җәяүле, җаваплы пассажир һәм киләчәктә тәртипле машина йөртүчесе итеп тәрбияли. 2 ел дәвамында Әлмәттә тәрбиягә бала алучы ата-аналар клубы эшли. Бүген районда 176 опекун гаиләсендә 223 бала тәрбияләнә. 50 бала 25 тәрбиягә алынган гаиләдә яши һәм бүген 40 бала Әлмәт балалар йортында яши. Тәрбиягә алынган гаиләләрдә үскән балалар өчен хәйрия эшләр бәйрәм оештырды. Анда безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Балалар бәйрәмен оештыручы Гүзәл Миндиярова ул үзе дә күп балалы, өстәвенә тәрбиягә бала алып үстерүче әни дә. Тормыш иптәше белән икесенә 6 бала, иң өлкәненә 32, ә иң кечкенәсенә 10 яшь. 3 бәләкәе тәрбиягә алынганнар, ләкин Гүзәл ханым аларны алынган балалар дип әйтергә яратмый. 3 ел эчендә миңа бик якын кызлар булдылар ди. Мы с мужем являемся приемными родителями уже 4-й год. У нас 3... Без ирем белән 4нче ел инде тәрбиягә алучы ата-ана булып яшибез. Безнең гаиләгә бик матур 3 кыз кушылды. Без инде бердәм гаилә булдык. Башта бик авыр иде. Үзең тапкан бала тугач та бөтен тормышыңны үзгәртә бит. Тәрбиягә алынган балалар да нәкъ шулай. Без моны аңлы рәвештә эшлибез. Он меняет всю твою жизнь, и ты меняешь жизнь этого ребенка. Также и приемное родительство – это такой же осознанный акт родительства, только немножко по-другому. Гүзәл Миндиярованың тәрбиягә алган гаиләләр клубы җитәкчесе буларак максаты әлеге гаиләләргә булышу. Чөнки бала ничә яшьтә генә булмасын, аның үз холкы, үз тормыш хатирәсе һәм тәртибе бар. Һәм кушылачак гаиләдә аны барлык өстенлекләре һәм кимчелекләре белән каршы алырга кирәк. Бала билгеле бер вакыт үткәч үзеннән-үзе яңа гаиләнең тәртибенә ияләшә, дип сөйләде күп балалы әни. Катлаулы хәлләр килеп чыкмас өчен Гүзәл ханым әлеге клубның эшенә алына. Аның ата-аналарга һәм балаларга яңа чынбарлыкка ияләшергә ярдәм итәсе килә. Для того, чтобы стало меньше сирот, родители берут детей из детских домов. Но для того, чтобы не было
Ятимнәр азрак булсын өчен ата-аналар балалар йортларыннан балалар алалар. Ләкин балаларны кире кайтармас өчен тәрбиягә алынган гаиләләр клубы эше кирәк тә инде. Бу ата-ананың ресурсларын саклау өчен арудан аз компетенциялы булудан саклый. Бу гаиләләргә ярдәм булуы мөһим. Шул вакытта гына Татарстанда ятимнәр азрак булачак. Малой компетенции. Это очень важно, чтобы была поддержка. И в таком случае дети становятся более спокойными, родители более компетентными, более ресурсными. И тогда у нас станет меньше сирот в Татарстане. Гүзәл ханым оештырган бәйрәм тәрбиягә бала алган гаиләләрнең берләшүенә саллы сәбәп булды дип катнашучылар. Асу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Төбәгебездә 2016 елдан бирле җәй дәвамында шәһәрнең мәдәни мөхите проекты эшләп килә. Татнефть компаниясының бу проекты быел 12 торак пунктны берләштерде. Җәйнең һәр атнасында, җомга һәм шимбә кичендә төрле жанрдагы чыгышларны меңләгән тамашачы карый алган. Проектны ябу тантанасы бу елның яңа локациясендә, Калабыз сусаклагычында узды. Төбәгебездә менә инде 10 елдан артык җәй дәвамында халык күңелен җыр-моңга иркәләгән шәһәрнең мәдәни мөхите проекты киләсе елга кадәр саубуллашты. Чыгышларны Әлмәт, Түбәнкама, Ознакай, Баулы, Бөгелмә, Җәлил, Алабуга, Лениногорск, Нырлат, Чирмешән, Актүбә бистәсе, Мәлбагыш авылының меңләгән тамашачысы карый алды. Проектның үз тамашачылары бар һәм алар бу җылы очрашуларны көтеп ала. Быелгы җәйнең җырлы-моңлы хатирәләрен «Наследие и прогресс. Связь поколений» тапшыруы яңартырга булды. Аны бу шимбә 17 сәгать 30 минутта карый алачаксыз. Бүген юбилейный спорт сарайы янындагы территория һөнәри юнәлеш сайлау буенча масштаблы интерактив мәйданчыкка әверелде. Татнефть компаниясының ел сайын үткәрелә торган һөнәри осталык бәйгесе мәйданчыклары урнашкан җирдә гадәти булмаган экскурсия узды. Әлмәтнең 700-дән артык югары сыйныф укучысы компаниянең иң яхшы белгечләренең әзерләнүен реаль вакыт режимында күзәтергә уникаль мөмкинлек алды. Гадәти дәресләр урынына укучылар бүген заманча технологияләр һәм югары стандартлар дөньясы белән якыннанрак танышты. Алар Татнефтьнең иң яхшы белгечләре, нефть һәм газ чыгару буенча операторлар, слесарьлар, медицина хезмәткәрләре, автомобиль краннары машинистлары һәм башкалар арасында ярышларның финал әзерлегенең шаһитләре булды. Экскурсия программасы практик юнәлешле иде. Укучылар читтән генә күзәтеп калмады. Бәйге мәйданчыклары янына килеп катнашучылар белән аралаша һәм кызыксындырган сораулар бирә алдылар. Алар профессионалларның реаль җитештерү процессларын имитацияле торган махсус тудырылган шартларда катлаулы биремнәрне үтәүләрен, схемаларны җыюларын, җиһазларны диагностикалауларын күрделәр. Камилә Гыйзатуллинга барыннан да ныграк кияү пилмәне белән смузи ясарга тиешле пешекчеләр зонасы шады. Миңа монда бик шады, монда бик яхшы, матур, шәп. Монда СС заправкада ашарга була. Монда бик яхшы. Автозаправка станцияләре осталарының эше балаларда аеруча кызыксыну уятты. Операторлар 5 минут эчендә клиент заказын кабул итәргә, ягулык салырга, кофе һәм камыр ризыгы әзерләргә. Буларның барысында дөрес итеп торырга һәм машина йөртүчегә хәерле юллар теләп тапшырырга тиеш. Финал репетициясендә катнашучы эшчеләр яхшы әзерлек күрсәттеләр. Коллеги берут раздаточный кран с подкатной тележки, он также заворачивается на место, решающий. Это все же изучение как бы нашей родины, это мы это все видим, воспринимаем, мы это все узнаем все больше о нашей родине. Мне понравилось вот эти все эксперименты, что тут на скорость, прям впечатляет, что так быстро могут это все сделать. Здесь много всего интересного. Например, мне понравилось вон с теми вон кранами. Я не знаю, как они правильно называются, но мне больше всего это понравилось. Бу экскурсиядан соң йөзләгән югары сыйныф укучыларының конкрет максаты һөнәрләрдә иң яхшылар булу һәм берәр кайчан шундый бәйгедә катнашу теләге барлыкка килде. Алда безне мавыктыргыч ял көннәре көтә. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен бай программа әзерләнгән. Аның белән сезне киләсе минутларда таныштырырбыз.
6 сентябрьдә Әлмәттә нефтчеләр көнен бәйрәм итәчәкләр. Театральләштергән тамаша иртәнге сәгать 10-да Ленин мәйданында башлана. 2 сәгать дәвамында бәйрәм парады барачак. Шуннан соң 12:30-дан кичке 10-га кадәр татар артистлары һәм иҗат коллективлары катнашында концерт көтелә. Сәхнәгә Илсия Бәдретдинова, Филүс Кахиров, Гүзәл Уразова, Ризат һәм Зинера Рамазановлар, Рәфис Калимуллин чыгачак. Гагарин урамында 11-дән алып кичке 5-гә кадәр интерактив мәйданчыклар урнашачак. Төрле остаханәләр үткәреләчәк. Шунда ук иҗат коллективлары чыгышлары һәм тәм-тем зонасы эшләячәк. Уникедә юбилейный спорт сарае мәйданында Татнефть төркеменең яшь хезмәткәрләре арасында быел инде 55-нче мәртәбә һөнәри осталык бәйгесе узачак. Иң яхшы профессионал исем өчен катнашучылар 15 мәйданчыкта көчләрен сынаячак. Көндезге 4-тән 7-нче яртыга кадәр Каракүз скверында Әлмәтнең җиңел канатлар урам театры, Аулак һәм театр труда социаль театрлары чыгышы булачак. 6-нчы яртыда Ална стадионында Комната культуры һәм Любе төркемнәрен көтәләр. Бәйрәм кичәсе 22:00-дә салют белән тәмамланачак. Ял көннәрендә Әлмәттә шулай ук яшел фитнес проекты кысаларында бушлай спорт дәресләре дә планлаштырыла. Йога буенча чираттагы күнегүләр Сәламәтлек паркында 6 һәм 7 сентябрьдә узачак. Проектның рәсми телеграм-каналында төгәл вакытны белергә һәм теркәлергә мөмкин. 7 сентябрь көнне Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркында көндезге 4-тә Татарстан Республикасының популяр композиторы, музыкант, җырлар авторы Булат Җиһаншин һәм аның иҗади дусларының концерты узачак. Шулай ук 7 сентябрьдә кичке 6-да безнең Луч телекомпаниясендә балалар медиа остаханәсенең ачык ишекләр киче узачак. Программада медиа команда белән танышу, остаханәләр һәм интерактивлар. Тулырак мәгълүматны безнең социаль шелтәрләрдә, ВКонтакте һәм Telegram каналда белергә була. Җәлилдә Татнефть компаниясенең 75 еллыгына багышланган бокс буенча турнир узды. Анда Татарстанның көньяк көнчыгышыннан 46 спортчы катнашты. Әлмәтнең яшь боксчылары 4 медальгә лаек булды. Араларында 5-нче гимназия укучысы Сәйит Әлим Гыйшлеркаев алтын медаль яулады. 5-нче мәктәп укучысы Ильяс Фәрхетдинов, 26-нче мәктәп укучысы Матвей Шимановский һәм 3-нче мәктәп укучысы Радмир Хакимов 2-нче урынга ирештеләр. Әлмәтлеләр Диван бокс клубы һәм юный спорт мәктәбе укучылары. Алар югары категорияле тренерлар Раджив Низамиев һәм Сергей Борматов җитәкчелегендә шөгыльләнәләр. Бүгенге чаралышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.